Тегендә менә күренми. Менә булай. Әнә 9-нчы кат күренеп тора, тәрәзәләре. Тулайтырак бар анда. Шунда бер таныш таджик миңа вакытында квартираны сатта ди, минем ниемне кешегә арендага берип торырсың, шулай үзең яшәрсең дип. Мен әйтәм, бу сәүдә кулыннан килми, шуңа күрә ул инде санэпидстанцияда эшләде, тегеләй булай. Шунда да мен әйтәм, алар канына сеңеп калган менә. Барыбер алар ничектер үзенең ничек әйтергә интерес татарча нәрсә. Мәнфәгате инде, мәнфәгатын яклыйлар ничектер. Әле нәрсә аны турына сөйлисем килми, җәмәгать. Мин сөйлисем килә менә нәрсә турына. Шул квартираны берсен сдавать итеп ятам тегендә таджикларга. Сөйләде бит хатта. Инде мәҗбүри ата-анасы картайса да барыбер янында бер кеше кала ди. Я чиратлап алар менә шунда эшләп, шунысы яңадан берсе кайта, берсе китә ди шулай. Вот. Бездә андый гадәт юк, кызганычка каршы җәмәгать. Элек бәлки булгандыр. Чөнки менә советлар чорында алар ничектер үзгәрде ул безнең ниләр, гадәтләребез. Әйтәсе килә, менә шушыннан анда бер кибет, бер апа 82 яшьтә кибеткә килгән. Мен әйтәм, нигә чакыртмыйсың өйгә ризыкны алып китсәр? Юк, миңа ошамаганны китереп саталар ди. Шунасын инде әйтәсе килә, кызы бар икән, ире юк, баласы юк, ире инде вафат булганмы? Инде ни кызым Мәскәүдә тора ди. Икенчесе Зяб бистәсендә сатып торадыр, помидормы, нәрсәме, оныттым инде, кызганычка каршы. Ул ирем ди вафат булды ди, малаем ди суга баттымы ди, кызым Петербургта тора, бу монда тора. Менә кичә генә бер чәй чыгарган бер марҗа, өлкән яшьтә бер 70-тән чыккан, 75-тән дә чыккан, минемчә 80-гә килгән. Мен дә ишеп шыкач килгән инде татар концертына шунда. Аңламасам да ди, миңа кызык ди. Шул менә монда видео сөйләде, кызым Германиядә тора ди. Мен әйтәм, шунга җибәрәсеңме? Җибәрәм, шуны карасын ди. Шунасын ана бит һаман бала турынан уйлый. Мен әйтәм, ул ностальгия дигән сүз бар бит, сагыну, мәсәлән, моңлану шул инде. Туган якмы? Ул ди, юк ди, 20 ел элек китте ди, сагынмый да бу җирне ди. Менә инде анасы бер үзе йөри, урын таба алмый үзенә, кызы шунда. Күрдегезме менә? Бездә юк ул хәзер татарда кызганычка каршы. Без әни мәрхүм әйтәдер, истә менә килә ятам, искә төште. Ул бала үстердек ди, тырым-тыракай таралдылар бары тик атасы да аларга ди, көн күрсәтмәде, эш кушып ди, шуңа күрә таралды ди. Кемне көн күрсәткәндер, бик иркәләгәндер, ансы да китеп калгандыр еракка. Шул инде менә кошлар менә сайрый бит, алар чыпчык үстерә дә баласын, теге китә дә кала. Вот шуны әйтәсе килә, мин аларга монда җим бирәсе килә. Яңа әйттем бит әнә подземкада. Эткә нәрсә биргә белмим, хатта псинең кормын бирдем. Менә хәзер биргәлеп карыйм. Куркалар әле алар. Куркалар әле. Килделәр әле. Менә ничек куркакалар. Ни куркасың менә? Менә монда ташлыйм тагы. Шунсы шатландыра. Көне ямсыз алар сайрап утыралар. Менә мен әйтәм, адәм баласына әйтерләр, рухыгыз көчле булсын дип. Адәм баласы тырыша аракы эчәргә. Адәм баласы мәсәлән, күңел ашырга, имеш күңелем бузыла бирә дип. Менә бу кушлар, адәм баласы бит аш түгел ул. Ашка каталап йөрми. Аш йөрсә ул менә тамагым туйса күңелле булыр иде. Булар, менә күрдегезме? Алар менә аш утыралар. Шунда да күңелле сайрап утыралар. Менә кошлар ничек? Аларны менә нәрсә дигән инде? Урысча инде сила волеме нәрсәме? Көчлерәк. Бармыйлар нигәдер әле. Теге мин балконга куядыр идем.
рызык. Анда этажерка турадыр балконда. Шипшыклар килә. Шипшыклар килә. Берсе акыра да акыра. Ә мин аңладым, анасы өйрәткән авызына салып. Бу килгән дә әллә белмичек ашарга бар әле. Әле зур үскән, әнисеннән дә зуррак. Әллә ялкау. Акыра. Әнә бардылар. Акыра ул теге. Баласы шипшыкның. Анасына авызына салып бирә бер нәрсә шул теге мин ташлаган нәрсә ризыкны. Шунысы тагы акыра. Алар берсе bir polkada urşatı kişte de şunu birisinde otura. Birisi bir kişte de otura. Anası şunu rızıkını alıp ağzına sala. Mine nişik tabiattan yaratılgan Batarda aytalım. Ana ulu balada. Atalar gül şul uylay. Ana turna şilep gitken cemaat aytası kile mine. Hazır kimdir mine şuna kızık bulmagandır, tınlamagan. Mine en ahırında şu videonun büyük faydalı bir fikir aytasım kile. Mine mında şehirde isen çağında buldu indi. Anası isen niye? Baş tabip bulup işlegen. Kızı ahırında sonradan deputat buldu. Birisi türe bulup şunu gitti indi tağımında. Bu bir malayı mine ayta mine di үйлендім de di. Bilmem kimni tığnarga, әллә әнине tığnarga, әллә хатынны tığnarga di. Менә шулай диде. Анын алдынан mı ничә ел элек мин барганым bir туганнарга, анда урысча әйтмекче двоюродная сестра дигән. Анда миңа шул двоюродный племянник, немәрә дип әйтәләр инде. Ул да әйтә, белмим ди кемне тыңларга ди, алар ди бергә торабыз ди. Әни булай дип куша ди, хатын булай дип куша ди. Кайсын тыңларга белмим. Җәмәгать менә сез нинди фикердә менә шушы турны? Мин менә кызганычка каршы шул ук акыл килми, чөнки укымаган андый нәрсә турны белмим. Соңгыдан бер фикер килде. Менә сез уйлап торсагыз, бәлки акыллы дип аны кабул итерсез. Чөнки мин әйттем. Хатыныңа әйт. Менә синең балаң була, малайың үсә. Ул өйләнә. Вот хатыныңа сора. Малайың хатынын сүзен тыңларга тиешме, әллә сине анасынмы? Менә минемчә иң урынлы сорау менә шул. Һәр чакта җәмәгать шундый сорау туса, хатын белән менә илли теге нәрсә диләр әле. Дилемма дип әйтәләр инде чит илдә, акыллы сүз шундый бар, дилемма матур сүз. Дилемма турса, кемне тыңларга, хатыннымы, әллә ананымы? Вот хатынга әйт, синең балаң була, малайыңмы? Кемне тыңларга тиеш өйләнгәч? Синеме, анасынмы? Хатынынмы, әллә синеме анасы буларак? Минемчә менә бу нукта куярга була шундый сорауда. Менә мин аны элек әйтәсе килә. Бездә буладыр нәрсә тәрбия хакында журналлар. Кызганычка каршы мин аларны укып чыксам да, андый киңәшне мин таба алмаган идем. Анда бүтән киңәшләр бар, менә мондыйны мин күрмәдем. Хатта бар, мәсәлән, каядыр ул журналда түгел, берсе хатын әйтә бит әле, бер кинода мин күрдем. Кинода не сошлись характером дигән нәрсәме шул? Үзе теге психолог булып эшли. Киңәш бирә, үзе ире белән тора алмый. Шунасын бер хатын кыз килә дә, ул ди ботинкасын хатта чистартмый ди, кремламый ди. Бу анарга киңәш бирә. Син аның бер ботинкасын